Hayırlı kün Татарстан, hayırlı kün, hürmetli televizor караучылар. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне телибез. Бүген 7 сентябрь, чаршамбы көн. Республикабызның мәктәп һәм балалар бакчаларына төрле кызыклы проектларны гамәлгә ашыру өчен Телләр комиссиясе һәм Татарстан Республикасының Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан грантлар системасы булдырылды. Татарстан дәүләт телевидениесының иҗат төркеме сезне, хөрмәтле телевизор караучылар, әлеге грантлар ярдәменнән файдаланган Татарстанның 15 районындагы 150-гә якын җиңүче мәктәп һәм балалар бакчалары белән таныштырып барды. Бүгенге тапшыру грантлар темасына йомаклау чыгарылышы. Аны журналист Фәннур Хәсәнов һәм Таһир Хәсәнов әзерләде. 2020-2021 уку елы милләтебез, телебез һәм аеруча милли мәгариф өчен җаваплы ел булды. Ана телен өйрәнү, ана телендә белем алу мәсьәләсе мәгариф системасы кысаларыннан чыгып, киң җәмәгатьчелек фикеренә тапшырылды һәм хөкүмәт, дәүләт думасы дәрәҗәсенә менде. Милли мәгариф өлкәсендә хәл ителәсе бик күп проблемаларны ачып салды. Туган телебезне саклау, ана телендә белем һәм тәрбия бирү өчен шартлар тудыру, телебезне үстерү, буыннардан буыннарга тапшыру барыбызны да борчыган иң төп сорау. Шуңа күрә дә туган телебезне мәдәният, мәгариф, милли традициялар аша киләчәк буыннарга җиткерү, эш тәҗрибәсен башка төбәкләр белән уртаклашу төп максатка әйләнде һәм татар мөхитендә үсүче балаларга татар телен тирәнтен өйрәтү төп юнәлеш итеп билгеләнде. Шул ук вакытта аларны рус телендә дә камил сөйләшә белерлек һәм чит телдә дә аралаша алырлык итеп тәрбияләү дә бурыч итеп куелды. Алын урман иде минем ием, Тукай теле булды, ана телем. Ятмыймын мин хәзер кара урманнарда, Кырлай мәктәбендә алам белем. Татарстан Республикасы Президенты указы нигезендә 2021 ел туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы буларак игълан ителде. Рөстәм Нургалиевич Миннеханов Дәүләт Советына юлламасында телебез халкыбызның уртак байлыгы һәм мирасы, рухи яктан берләштерүче зур көч. Бу эштә барлык хакимият органнары һәм иҗтимагый оешмалар катнашырга тиеш. Туган тел үз халкың белән нечкә Без аны саклап калу өчен барысын да эшләячәкбез. Бу алдагы буын алдында әхлакый бурыч дип билгеләп узды. Шуңа да Татарстан Республикасы территориясында яшәүче халыкларның телләрен, гырыф-гадәтләрен, мәдәниятларын саклауга һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектларны гамәлгә ашыруда муниципаль мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына һәм муниципаль гомуми белем бирү оешмаларына ярдәм итү гранты булдырылды. Татарстан телерадиокомпаниясының иҗат төркеме Татарстанның һәм Казан шәһәренең 15 районындагы 150-гә якын җиңүче мәктәп һәм балалар бакчаларында булып аралашып кайтты. И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Тикмәгә генә мин Габдулла Тукайның туган тел шигыре белән башламадым сүземне. Әйе, безнең Арча муниципаль районы үзенең данлыклы шәхесләре белән дан тотып казанып яши. Габдулла Тукай, Гомәр Баширов, Мөхәммәд Мәхдиев мәрҗәниләре белән сокланып, аларга ияреп яши. Шәһәр, район мәктәп җитәкчеләре, туган тел, тарих укытучылары, сыйныф җитәкчеләре белән берлектә укучыларда әхлакый кыйммәтләр формалаштыру буенча тиешле эшчәнлек алып бара. Бүген яңа заман технологиялары белән берлектә халкыбызның үткәне, халык педагогикасы үрнәкләре, күренекле мәгърифәтче галимнәребез мирасы, балаларга тәрбия бирүдәге отышлы ысуллар һәр даим киң кулланылыш таба. Авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнарында татар телендә белем һәм тәрбия бирүче 12 мәктәп, 230 татар классы тупланды, 20 балалар бакчасы эшләп килә. Казан шәһәр авиатөзелеш һәм Яңа Савин районнарында милли мәгарифне үстерүгә, туган телләрне өйрәнүгә, аны өйрәтүдә максатчан рәвештә күләмле эш алып барыла. Чынлап та 2 районда безнең бүгенге көндә туган телдә белем һәм тәрбия бирә торган 20 балалар бакчасы һәм 12 гомуми белем бирү учреждениесе эшләп килә. Укытучыларыбыз, тәрбиячеләребез, җитәкчеләребез канатланып, шатланып, куанып эшлиләр, хезмәт итәләр. Республикабыз хөкүмәтенең, мәгариф идарәсенең, Татарстан Республикасы мәгариф министрлыгының ярдәмен
хуплавын күрү алар өчен тагын да зур ярдәм. Milli til yazmışı ул millet yazmışı, onun yaşayış, үсеш формасы, milletning сакчысы да, onun киләчәгенең гарантиясе дә. Кешелек әле milletning төп таянычы булган йөрәк парәседәй нишкә кадерле башка төр мөгъҗизаны уйлап тапмаган, таба да алмас. Бу бөек көчне бер нәрсә дә алыштыра алмый. Абрар Каримуллин. Казан шәһәре Совет районында 31 билим бирү оешмасы рус телендә билим бирә. Аларның икесе рус этномәдәни компоненты булган мәктәп, 8 мәктәп татар телендә билим бирүче мәгариф оешмасы. Балалар бакчасының 30-сында татар телендә тәрбия эшләре алып барыла. Балаларны кече яшьтән үк туган телдә дөрес, матур итеп сөйләшергә, аралашырга өйрәтү өчен балалар бакчаларында барлык шартлар да тудырылган. Казан шәһәре Совет районында барлыгы 40 мәктәп һәм 91 балалар бакчасы эшләп килә. Бу грантта катнашучыларны башта безнең районда оештырылган комиссия аларның эшләрен карап, аларны бәяләде. Аннан соң инде җиңүче мәктәпләр һәм балалар бакчаларын без министрлыкка тәкъдим иттек. Безнең өчен бик сөенечле нәтиҗәләр булды. Ул 12 билим бирү оешмасы шушы грантка ия булды. Телләр үлми, үлә бары телен җуйган халыклар. Рафиq Юныс. Тел милләтнең үзаңын билгеләүче төп күрсәткеч. Телне белү милли үзаңга ия булуның төп факторларының берсе. Бәйгеләрдә катнашып грантка ия булгач, тәрбия һәм белем бирү процессын сыйфатлы башкаруга этәргеч, матди яктан зур ярдәм бирә, горурлык хисе уята, җаваплылык исти. Төпле һәм милли рухлы шәхес тәрбияләүгә максат булып тора. 2021 елда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы. Шушы кысаларда муниципаль мәктәпкәчә белем бирү оешмаларына һәм муниципаль гомуми белем бирү оешмаларына ярдәм итү грантына Түбән Кама районыннан 3 мәктәп һәм 5 балалар бакчасы ия булды. 98 балалар бакчасы, 75-се шәһәр, 23-се авыл җирлегендә, 5 төп мәктәп, 48 урта мәктәп, 6 коррекция мәктәбе, 8 һөнәри белем бирү һәм 10 istəmə bilim biri учреждениесе керә. Ата-баба гадәтләрен без дә дәвам итәбез. Безгә кунакка килгәнгә чын күңелдән сөенәбез. Балташ районы Татарстан Республикасының төньяк көнбатыш ягында урнашкан. Киров өлкәсе һәм Мары иле республикасы белән чиктәш. Район җирлегендә 34 меңгә якын кеше яши. Районда яшәүчеләрнең күпчелеген тәшкил иткән татарлардан тыш, компакт рәвештә удмуртлар, рус, Мары һәм башка милләт вәкилләре яши. Балташ районында 37 мәктәп, 17 балалар бакчасы эшли. Райондагы барлык мәгариф оешмалары да кадрлар белән тулысы тәэмин ителгән. Әлбәттә, безнең районыбыз бу грантта бик актив катнашты дип саныйм мин. Барлыгы район күләмендә безнең 19 оешмабыз шушы бәйгегә үзләренең теләкләрен белдерде. Һәм инде район күләмендә без аларны төрле категорияга нигезләнеп бәя бирдек һәм җиңүче призерларны таныдык. Инде шушы мәктәпләр арасында иң күп бал җыйган оешмаларны без инде аларның проект эшләрен республика этабына тапшырырга булдык һәм барлыгы 6 оешманың менә 5 оешмасы шушы грантта катнашып җиңеп һәм 500 меңлек грантка ия булдылар. Алар инде безнең Борбаш балалар бакчасы, Арбор төп мәктәбе, Шипья, Балташ һәм Норма урта мәктәпләре. Кукмара муниципаль районында милли тәрбия бирү юнәлешендә шактый эшләр башкарыла. Татар теленә хөрмәт, кызыксыну хисләре тәрбияләү, телне үзләштерүгә теләк булдыру өстендә барлык укытучылар, педагоглар, тәрбиячеләр җитди эш алып бара. Мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларының күбесендә музейлар һәм китапханәләр эшләп килә. Музейдагы эш кораллары, киемнәр, көнкүреш әйберләре, дәресләр, тәрбия чаралары үткәргәндә менә дигән күрсәтмә әсбаб булып тора. Безнең өчен бик шатлык булды. Шуннан тагын телебезгә, урыф-гадәтләребезгә инде караш киме барган вакытта бушыннан да үсешнең бер төрі, бер файдасы булды дип әйтер идем мин. 3 балалар бакчасы, 3 мәктәп шушы грантка ия булдык. Бездә уртмуртлар, марилар, татарлар, урыслар яши. Алар бөтенесе бердәм һәм алар бөтенесе шушы телләрне белә. Шунсы зур шатлык.
Бәйрәм бүген бездә, әйдәгез, кунак булып түрдән үтегез, 90 еллык тарихы булган мәктәбебезне күреп китегез. Туган тел халык байлыгы проекты кысаларында Кайбыш урта мәктәбе цифрлы һәм гуманитар профильле үзәк үткәргән республика фестиваль конкурсы шуның бір чагылышы. Бәйгедә республикабызның 25 районы мәгариф оешмалары вәкилләре катнашып, барлыгы 12 номинация буенча 507 эш тәкъдим ителгән. Конкурсның йомгаклау чарасына дистәдән артык район шәһәрләрдән, мәктәп, мәгариф үзәкләр һәм балалар бакчаларыннан фестиваль конкурста җиңүчеләр, аларның җитәкчеләре чакырылган иде. Ул 1-2 көнлек эш кенә түгел билгеле. Алдагы елларда җыеп килгән күп кенә тәҗрибә, шушы тәҗрибәне матур итеп күрсәтә белделәр. Һәм мин сезгә бик зур рәхмәт әйтәм. Шушы үзегезнең җиңүегез белән үзегезгә генә түгел, безнең районыбызга да дан күрсәттегез. Киләчәгебез безнең инде әлбәттә балаларыбызның, киләчәк буыннарыбыз үз телләрен яратып, үз телләрен давамлы иттерсәләр иде. Чистай районында 77 белем бирү оешмасы эшли. Мәктәпкәчә белем бирү программаларын гамәлгә ашыручы 46 белем бирү оешмасы. Шул исәптән бер башлангыч мәктәп, балалар бакчасы, 30 гомуми белем бирү мәктәбе. Шул исәптән икесе мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен һәм балалар һәм яшьләр иҗат үзәге. Укучыларның милли составы руслар, татарлар, чуашлар һәм бер күпме башка милләт вәкилләре һәм алар рус, татар, чуаш телләрен өйрәнә. В рамках поддержки изучения родных языков и традиций Республики Татарстан Татарстан Республикасы территориясендә яшәүче халыкларның телләрен, гореф-гадәтләрен, мәдәниятләрен саклауга һәм үстерүгә багышланган грантларның 7-сен без Чистай муниципаль районы мәгариф учреждениеләре оттык. Безнең өчен бу зур горурлык, без моңа бик шат. Димәк, без дөрес итеп эш алып барганбыз. Районыбыз исеменнән илебез җитәкчеләренә һәм әлеге грантны оештыручыларга бик зур рәхмәтебезне белдерәбез. Мәгариф оешмаларында эшчәнлек уңышлы алып барыла торган юнәлешләрнең тагын берсе сәләтле укучылар белән эш. Сәләтле балалар тәрбияләү, сәләтле укытучылар кулында булганда гына хезмәт нәтиҗәле булачак. Шуңа да укытучылар заман белән бергә атлый, үз белемнәрен күтәрә, һөнәри бәйгеләрдә даими катнаша, үзләренең эш тәҗрибәләрен уртаклашып, махсус җыентыклар бастырып чыгаралар. Казан шәһәренең үзәгендә урнашкан Вахитов һәм Иделбуй районнарында бүгенге көндә 68 белем бирү учреждениесе, шуның 49-ы муниципаль белем бирү учреждениесе, 81 балалар бакчасы, 13 өстәмә белем бирү оешмалары эшләп килә. Һәм аларда бүгенге көндә безнең 45 меңгә якын бала укый, балалар бакчасында 17 меңнән артык балалар тәрбияләнә. Әлеге грантта безнең районыбызның барлык мәктәпләре һәм балалар бакчаларында катнашты дияргә була. Район этабында җиңеп чыгучы мәктәпләребез арасыннан 7 балалар бакчасы һәм 5 мәктәп бу грантка ия булдылар. Татарстанда яшәүче милләтләрнең телен, мәдәниятен һәм милли үзенчәлекләрен саклап калу, үстерү, яшьләргә мәдәни, әхлакый һәм гуманитар тәрбия бирү, милли мәдәни, иҗтимагый тормышка тарту максатыннан үткәрелә. Милләт ара килешүне ныгытуга, рухи, әхлакый кыйммәтләрне үстерүгә нигезләнгән патриотик, гражданлык тәрбиясе бирүгә корылган тәрбия эше айрым системага салынган. Киров һәм Мәскәү районнарында гомуми белем бирүче 37 мәктәп, 79 балалар бакчасы эшли. Аларның барсында да туган тел буларак татар теле өйрәнелә. Глобальләштерү, шәһәр мөхите шартларында балаларда татар теленә кызыксындыру уяту өчен алар белән бер дулкында булырга кирәк. Бу грантта безнең мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында бик теләп катнашалар. Хәзерге вакытта 7 мәктәп һәм 10 балалар бакчасы әлеге грантка ия. Безнең өчен бик тә кирәкле булган әлеге грантны оештыручыларга, мәгариф министрлыгына, комиссияга, укытучылар, тәрбиячеләр, җитәкчеләр исеменнән үзебезнең зур рәхмәтләребезне җиткерәбез һәм киләчәктә әлеге эш дәвамлы булыр дип ышанып калабыз. Без татар балалары, милләтнең каймаклары, бай тарихлы, күп мираслы халыкның киләчәге. Азнакай районы мәгариф системасын 25 мәктәп, шул исәптән 2 мәктәп мөмкинлекләре шикләнгән балалар өчен, 55 балалар бакчасы, 10 өстәмә белем бирү оешмалары, 1 техникум тәшкил итә. Туган телне кадерләп саклау, үстерү, аның сафлыгы, матурлыгы өчен көрәшү, мәдәниятле, зыялы һәр кешенең изге бурычы.
Безнең Азнакай районында гомумән балаларга тәрбия һәм белем бирүгә бик зур әһәмият бирелә. Азнакай районында республикада яшәгән халыкларның гореф-гадәтләрен өйрәнәбез һәм әлбәттә менә бу 38 балалар бакчасында башланган эш 23 мәктәптә дә дәвам итә. 10нчы балалар бакчасы, 18нче һәм 21нче балалар бакчалары, 2нче, 7нче мәктәпләр һәм шәһәребезнең гимназиясе. Алар уңышлы чыгыш ясап, аларның проектлары республика күләмендә җиңүче дип танылды. Добрый день. Исәнмесез, хөрмәтле коллегалар, кадерле кунаклар. Мәгариф өлкәсендә инде районыбыз алдыңгылар рәтендә республикада. Шушы үзебезнең олимпиадада җиңүчеләр, призерлар безнең балаларыбыз шатландыра. Балалар бакчасыннан башларга кирәк. Туган телгә хөрмәт, туган телдә сөйләшергә, укытырга, тәрбия. Шушы эш безнең төп бурычларның берсе булып тора. Һәм шушы эшне без дәвам итәбез. Бүген менә аларны матур итеп чакырып, аларга инде рәхмәт сүзләрен әйтәбез. Алар инде безнең республика күләмендә, Россия күләмендә җиңеп чыккан. Үзебезнең укытучыларыбыз, тәрбиячеләребез, без алардан горурланабыз. Аларга бик зур рәхмәтле. Алар менә көне-төн эшлиләр үзебезнең балаларыбыз белән. Һәм инде шундый укытучылар булгач, шундый тәрбиячеләр булгач, шундый уңышларыбыз да бик яхшы, Аллага шөкер. Шушы уңышларыбыз тагын да артсын ие. Балаларыбыз тагын да безне шатландырсыннар ие. Үзебезнең балаларыбыз белән горурланып, Татарстаныбыз белән горурланып, матур итеп яшәргә, алга барырга Алла бирсә. Бүген мәгариф оешмаларының эшчәнлеге Россия Федерациясының һәм Татарстан Республикасының норматив-хокукый актларына нигезләнә. Россия Федерациясының милли мәгариф сәясәт концепциясе телләрне саклау, татар халкының мәдәниятын үстерүгә йөз тотып төзелгән республика һәм шәһәр программалары милли мәгарифне үстерүгә, аның тагын да югарырак баскычка күтәрелүенә зур этәргеч ясый. Үткән елы күпсанлы ул грантлар алар бәйле битендә туган телләр елы белән. Инде елны тагы да үрнәк нәтиҗәләргә җитү өчен күбрәк милләттәшләребезне бу кызыксынуга тарту өчен дип эшләнгән иде. Менә Мәгариф министрлыгының мөрәҗәгате белән безнең мәгариф учреждениеләренә балалар бакчалары, мәктәпләр өчен ул грантлар быел да дәвамлы. Кызыксындыру бик кирәк. Чөнки без бит инде менә бу туган телләргә ихтыяҗның киме баруын искә алып, ул рухи бушлыкны тутыру өчен милләттәшләребезне барыбер да ниндидер кызыксындыру чаралар уйларга тиеш. Әлегә безнең бөтен төрле мөрәҗәгатләребезне президентыбыз хуплап килә. Һәм кирәкле ярдәм дә күрсәтелә. Шуңа күрә һичшиксез мин менә ул кызыксындыру чаралары грант рәвешендәме, бәйгеләр рәвешендәме без аларны дәвамлы итәргә тиеш һәм шуны аңлап эшлибез дә инде без. Мәктәпләр, укытучылармы, тәрбиячеләрме, мәгариф җитәкчеләреме, алар безнең өчен бик кирәкле кадрлар. Чөнки телнең сакланышы ул гаилә һәм бакча, мәктәп һәм шулар белән бергә безнең милли мөхит формалаша. Шуңа күрә аларның хезмәте безгә бик кирәк һәм бик рәхмәтле без аларга. Тел халык күңеленең кыңгырауы, кыңгырау кагылмасаң шыңламый. Әйдәгез, шушы кыңгырауны ешрак кагыйк. Ул тутыкмасын, тавышы гел саф, гел матур булсын, аның моңы еракка яңгырасын. Фәнис Яруллин. Грантлар Татарстан Республикасы президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе тәкъдиме белән кертелде һәм тормышка ашырылды. Бүгенге чыгарылышны караганнан соң шуны әйтеп була: туган телебезне саклыйк, кадерлик, хөрмәтлик дигән өндәүләр сүздә генә түгел, эш гамәлләребездә дә күренә. Иң мөһиме, бу эш тукталмасын дигән изге теләктә без сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.